Мин сезгә ничек булыша алам? Монысы булды. 5-нче сорау. Евразияны нинди океаннар юа? Тын, Хинд, Атлантик, Төньяк Боз океаны. Алиса, әйтеп җибәр әле, Евразияны нинди океаннар юа? Хәзер эзлим. Таптым. Евразия. Не булды? Алиса, утны сөндерделәр. Wi-Fi бетте, Алиса үлде. Кайдасың минем фонарь? Интернет юк бит. Ничек мин дәресне эшлим? Телефоннан таратырга була бит. Интернет элемтә операторы аша тоташтырылды. Хәзерге вакытта сезнең 26 мегабайт интернетыгыз бар. Ут кабынмаса бетте баш. 26 мегабайт җитмәячәк бит дәрес әзерләргә. Дәресне ансыз да әзерләргә мөмкин. Элек укучылар дәрес әзерләгәндә Интернеттан файдаламаган дип әйт инде. Әйе, чөнки ул булмаган. кешеләр электрсез дә яшәгән диясен генә калды. Нәкъ шулай. Беренче электр лампасы 1876 елда уйлап табылган. Аңа кадәр кешеләр шәм һәм керосин лампаларыннан файдаланганнар. Интернетны да шул вакытта уйлап тапканнармы? Юк. Ул вакытта әле телефонны гына уйлап тапканнар. Нәрсә? Бу телефонмы? Моның экраны кайда соң? Беренче сенсор экранлы телефонны 1998 елда җитештергәннәр. Аңа кадәр менә мондый телефоннар булган. Ә монысы элекке телевизор. Монысы радио. Аны 1895 елда рус физигы Александр Попов уйлап тапкан. Алар хәзерге телефон телевизорга бөтенләй охшамаган бит. Ярар, монысын аңладым. Ә интернет кайчан барлыкка килгән соң? Интернет мәгълүмат һәм тапшыру өчен бөтен дөнья шелтәре. Ул елда барлыкка килгән. Уф, трафик бөтенләй бетә буга инде монда. Китаптан табу тизрәк булыр. Монда бар да алфавит тәртибендә икән. И хәрефе кайсы хәрефтән соң әле? Алиса. О, Б, В, Г, Д, И. Юк. О, резервтагы электр энергиясын кабызырга була бит. Так. О, Алиса, син мондамы? Тестны эшләп бетерергә кирәк бит. Мин сезгә ничек булыша алам? Юк, булышма. Кызык булып китте әле миңа. Үзем табам. Пенсияргә шылтыртырга кирәк. Пенсияр белергә тиеш. Элек телефон да булмаган бит инде. Китаптан карыйм әле. О, монда интернет турында да бар бит. Интернет 1969 елда уйлап табыла. Кызык. Димәк, сенсорлы телефоннан алдырак. Аптырый менә. Ничек элек кешеләр телефонсыз, электрсыз, интернетсыз яшәгән икән? Ура! Ура! Яшибез булай булгач!